заман шул кадәр тизләнде, үзгәрде яшәүнең мәгънәсе. Әйдәле шушында тукталыйк һәм бераз көч алыйк. Кайдадыр ашыгу, ашкыну, нигә соң? Кайдасың? Белгән юк. Беләсең, без инде күптәннән ихластан шатланып көлгән юк. Югыйсә дөньясы бер көлке, көлеп ят мәгънәсез сүзләрдән. Күрешәбез кебек үзебез. Сөйләшкән генә юк. Күптәннән. Югыйсә сөйләшер әйберләр бихисап бу салкын шәһәрдә, тик нигә? Нигә соң әле дә? Иртәгә. Әйдәле иртәгә. Әйдәле барысын ташлыйк та, сикерик туктамас арбадан. Нилеккә бу сиңа шөһрәтең? Нилеккә бу сиңа ялган дан? Нигә бу якалы күлмәкләр? Нигә бу ялтыравык савытлар? Шул арба астында жан бирә. Кабатлап булмаслык вакытлар. Утырып сөйләшик әле бер. Утырып сөйләшик. Афәрин Булат. Рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, менә шушындый бик матур шигъри юллар белән һәм бүгенге көндә бик мөһим булган шигъри юллар белән без үзебезнең чираттагы тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Булат Ибраһимов минем хезмәттәшем. Бер бүлмәдә утырып эшлибез, ләкин әле аның белән бер вакытта да кара-каршы утырып әңгәмә кырган юк иде. Менә бүген Булатны сезгә тәкъдим итәсем килә. Шулай ук үзем өчен дә күпмедер барлыкка килгән күңелдәге сорауларны аңа биреп, бергәләшеп утырып аралашасы килә. Ә инде Дөнья студиясенә Булат Ибраһимны кунакка чакыруның үз сәбәпләре бар. 2021 ел Булат өчен шактый уңышлы ел булды. Булат, исәнме дип исәнләшим әле. Исәнмесез, тагын бер кат инде. Булат, менә шул кадәр матур шигырь име, утырып сөйләшик әле бер. Менә безнең бүгенге тапшыруыбызга да туры килә. Әйдә менә утырып бер сөйләшик әле икәү. Һәм инде мин тамашачыларыбызга әйттем, Булат өчен узып баручы ел ул бик уңышлы ел булды дип. Кыскача гына нинди уңышлар әйтик әле башта тамашачыларга. Менә чынлап та дөрес дә шулай. 2021 ел бик тә уңышлы ел булды. Бу беренчедән әйтергә кирәк, менә Муса Җәлил исемендәге премиягә лаек булдым инде, Аллага шөкер. Шулай ук менә Яңа татар җыры дигән фестивальдә, шулай ук безнең Артур Исламов белән бергә иҗат иткән җырыбыз Татаралга беренче урынга лаек булды. Шулай ук менә әле күптән түгел генә билгеле булды, менә Татарстанда Татарстан президенты каршында эшли торган Туган телләрне саклау һәм үстерү фонды тарафыннан оештырылган әдәби конкурста шулай ук минем хикәям 2нче урынга лаек булды. Безнең шагыйрь Булатыбыз, ул инде үзенең көчен проза өлкәсендә дә сынап карый. Һәм уңышлы. Димәк, шигырьләр генә язырга түгел, Булат әле чәчмә әсәрләрне язырга һәм әлбәттә киләчәктә аларны укырга да, безгә дә язсын. Амин. Шигырьне бик күп кеше язып карый. Шигырь язучылар бар, әйме. Ләкин һәр кешедә шагыйрь булмый. Без инде бер дә курыкмыйча авыз тутырып Булат Ибраһим шагыйрь дип әйтәбез. Шагыйрь дип әйтергә безнең тулы хокукыбыз бар, чөнки 4 җыентыгын дөнья күрде. Ләкин үзеңне шагыйрь буларак кайчан тоя башладың? Менә шагыйрь булып инде мин үземне, минем кичкенә чакта ук теге мин үземне ниндидер офиста язып утыра торган кеше итеп хис итәм инде. Ниндидер китап чыгаручымы, матбаачы, шундый кебек хис итәм мин үземне. Ләкин шагыйрь буларак инде миңа калса туйдым чын мәгънәсендә Казанга килгәч. Чөнки менә беренче курста укыганда, Әллүки түгәрәгенә йөри башлагач, монда теге университетта безнең Тәрәзә дигән татар студентлары газетасы чыга, шунда яза башлагач, чын мәгънәсендә шул вакытта туйдым үземне шагыйрь итеп һәм 2014 елда инде теге русчалатып әйткәндә документальный язучы булдым. Язучылар берлегенә кабул иттеләр 2014 елда. Булат, менә гадәттә һәрбер шагыйрь, иҗат кешесе, ул кемдер әйтә, мин төнлә язам дип әйме, кемдер әйтә инде мин иртәдән торып иҗат итәм дип. Синең өчен ул иң кулай вакыт кайчан?
Ул менә мин теге бик еш кына бирәләр инде бу сорауны. Мин төрле чорда төрлечә кебек булды кебек ул. Чөнки менә мәктәптә укыганда мин дәрестә дә язып утыра идем. Теге өйгә кайткач, теге кич белән инде үй эшләрен бер кат карап чыккач та язайым. Студент чакта шулай парада да язып утырайык инде без ул шигырьләрне дәрестә шундый әдәбият параларында инде хәтта анализлыйдык шул дәрестә язган шигырьләрне. Ә менә хәзер мин күбрәк каядыр барсам, юлда үзем менә җәяү барганда шигъри юллар килсә, мин аны инде хәтердә ятлап, аннары бер җае белән хәзер инде күбрәк телефонга гына теркәп куям инде. Чөнки теге заманасы да үзгәрә, менә шул ук теге утырып сөйләшик әле дигәндә кебек гел ашыгабыз, ашкынабыз бит, шуңа күрә кул астында нәрсә бар, диктофон булса диктофонга яздырып алып куям мин аны, я хәтердә калдырам, я инде теге шулай смс китеп җыеп тормыш иптәшемә кемгә булса җибәрәм, куям инде. Яшермичә әйт әле, менә эштә илһам килгәне бармы? Язып куйганың бармы? Бар, күп тапкырлар. Чөнки теге ул бит төрле вакытта килеп төшә. Ул төрле тема, мисал өчен, ниндидер интернетта ниндидер язма укыгачмы или газетадамы ниндидер бер 3 юллык кына ниндидер язма укып куясың да менә килт итеп күңелгә нәрсәдер килеп куя. И менә язмыйча булмый инде аны. Язмыйча булмый берничек тә. Ә менә яза алмый аптыраган вакытлар бармы? Яза алмый аптыраган вакытларда мин язырга тырышмыйм, гомумән. Мин кайчакта 2 айлап бер нәрсә дә язмыйм. Чөнки менә язып карыйсың, язып булмый. Шул вакытта мин язмыйм. Ә менә андый вакытларда курку барлыкка килмиме? Курал, мин шигырь язмый башладым, илһам китәме дип. Андый улар килгәне бар, ләкин мин теге илһам китәме дип уйламыйм андый вакытта. Миңа калсам әйтәм, менә Аллаһ Тәгалә биргән шигырь язу сәләтен. Димәк, ул аны теләсә кайсы вакытта ала да ала синнән. Ул сәләтеңне. Һәм мин уйлыйм, миңа инде әкрен генә менә хәзер әзме күпме тормыш тәҗрибәсе бар, прозада үземне сынап карарга кирәктер дип дигән уйлар килә минем башка. Инде менә әкрен генә ул тормышымда инде шул юлны да әзрәк сыза башладым дип әйтсәк була инде. Прозага без әле соңрак әйләнеп кайтырбыз, әйме? Булат, шулай да менә ничек дип әйтим, 30 яшькә кадәр күбрәк языла идеме шигырьләр, әллә хәзерме? 30 яшькә кадәр күбрәк языла иде. Мин бик күп язайым, ләкин мин аларны теге бастырырга, ничектер чыгарырга теге бик тырышмый идем дип әйтимме соң инде, теге күбрәк сыйфат ягына түгел, ә сан ягына кебек ул чорда. Ә менә хәзер күбрәк инде ничектер мин сыйфат турында уйлый башладым. Сан ягын кимәдә, ләкин сыйфат ягын ничектә яхшыртырга тырышам. Чөнки менә 30 яшькә кадәрге чор, анда ничектер яшьлек максимализмы һәм теге тормышны бик инде ничек дип әйтим инде, Токташ рухында кебек, аның беренче чир иҗатында кебек шундый теге төсләр белән байытып, шундый я бик кап-караңгы итеп инде шундый рухта язайым мин. Ә хәзер инде андый темалардан әзме күпме ераклашсам да, бәребер асылда шул менә үзебезнең милләтебез, татар халкы, тарихы, тел мәсьәләсенә бәребер шундый игътибар һәм сан ягыннан куу түгел, ә чын мәгънәсендә сыйфат ягына игътибарым зур. Булат, ә менә чынлап та синең шигырьләрең арасында милләткә, туган телгә кагылышлы шигырьләр, бик көчле шигырьләр бар бит. Менә милләт, туган тел дигәнне, татар теле дигәнне, милләт язмышы дигән шушы сүзләрнең чын асылын кайчан аңлый башладың? Менә мин ул турыда үзем дә күп тапкыр уйлаганым бар. Ул ничек дип әйтим, милли рух миңа каян керде икән дип. Югыйсә теге без бит инде менә мин үзем тумышым белән Лаиш районының Атабай дигән авылында, туган авылымда мин рәхәтләнеп татарча сөйләштем. Рәхәтләнеп безнең дәресләр барысы да татар теле. Ихтияҗ юк андый ниндидер. Ихтияҗ юк, теге ничектер безнең тел бетә икән, киртәләр юк. Инде укып бетергәч, мисал өчен шул ук үземнең
тел, әдәбият буенча дәвам итәм дип. Мин монда уемда да юк, безнең каядыр телебезне кимсетәләр икән, каядыр безнең халкыбыз бетә икән дигән уй да юк. Белмим, ул мәктәптә ниндидер кемдер, мисал өчен шул ук татар теле укытучысы, әдәбият укытучысы орлык салган микән инде. Чөнки Казанга килгәч тә мин никтер менә шул тел өчен борчыла башладым. Бу тел бетсә, мисал өчен теге Әмирхан Еники ялгышмасам әйткән бит инде. Аны ничектер шул совет вакытында обкомга кайдыр чакыртып керткәч сорыйлар да инде. Менә сез каршы әйткәнсез икән, туган телләргә нәрсәдер дип тә инде. Шул вакытта Әмирхан Еники әйтеп куйган, менә минем телем бетсә, безнең бит укучыларыбыз калмый. Мин яза алмыйм. Менә шундый ниде әйткән дә инде ул. Аңарга бер нәрсә булмаган. Ә югыйсә андый сүзләр өчен утыртып куярга мөмкиннәр дип әйткәннәр инде. Демәк, барыбер аның ниндидер орлыгы Казанга килгәч тирәнрәк салынган булып чыга инде. Мондагы урыс телендә сөйләшкән һәм ялгыш илмә, язылган илмә такталар, алар берсе шагыйрь күзеннән читтә калмагандыр инде, күрәсең булат. Үз ролен уйнагандыр дип уйлыйм. Мөгаен. Менә шушы урында әйдәгез әле шул туган телебезгә, милләт язмышына кагылышлы берәр шигырьне тәкъдим итик булат. Татар булып яулар купса, атлар кирәк булган. Җайдакларын көткән яу атлары. Һәр бер заман үзе тарих яза, һәр бер чорның үзенең татарлары. Безнең тарих тирән, тамырларын эзләп табыйм дисәң, җире каты. Кайчакларда бер арбада кайта, батыр даны белән яман аты. Шанлы тарих шәнечкеле гөлдәй шәнче бала үтеп йөрәкләргә, татар дигән кызу канлык гүя тумыштан ук безнең күкрәкләрдә. Тумыштан ук тынгысызлык бездә. Тумыштан ук бездә ярсу йөрәк. Мөһим түгел, нинди чорда туу. Татар булып гомер итү кирәк. Афәрин, булат, шундый матур шигырь. Әле шигырь генә шигырьләрнең матурлыгы гына түгел, менә шигырьне бит аны һәр кешенең күңеленә үтә торган итеп укырга кирәк. Менә сездә, синдә бу сәләттә бар. Син үзеңнең шигырьләреңне шул кадәр итеп матур итеп укыйсың, ул күңелгә шул хәтле кирип кала, синең шигырьләреңне башкалар да укый. Бик матур итеп укырга тырышучылар бар. Ләкин менә ни өчендер синең үзең язган шигырьләрне үзеңнән дә матур укучыны әлегә мин күргәнем юк, әйме? Менә бу урында нәрсә дип әйтәсем килә? Булат, синең шигырьләреңне тыңлыйм да, әйме? Яисә менә китабыңнан укыйм да, ничектер мин тормышта белгән Булат ул бер төрле. Ә менә шигырьләрдә миңа гомумән икенче төрле Булат ачыла. Тормыштагы Булат, минем хезмәттәшем Булат, ул тыйнак, бик сабыр. Аны ничектер теге шигырыннан чыгару бик читен. Ул бер кайчан да беркемгә дә авыр сүз әйтми. Бик үзенә кыен булган вакытларда да ул дәшми кала. Мин хәзер менә тамашачыларыбыз өчен Булат, мин белгән Булатны тасвирлап күрсәтәм. Хисләрен һәр вакытта да йөгәнли белә. Ә менә шигырьдәге шигырь яза торган Булат, ул гомумән икенче. Ул үткен сүзле. Аның ничектер шигырь юлларында бунтарлык та сизелә. Ризасызлык та сизелә. Бу дөньяга ул шигырьләрне укыгач Булатның нинди мөнәсәбәттә булуы да сизелә. Менә бу ике Булат, алар ничек бер-берсе белән яши? Менә бик теге чагыштыру бик әйбәт. Менә чынлап та мин тормышта үзем бик ничек дип әйтим инде, тыныч кеше. Әйе. Бу мин аны гөлүлем шигырияттә минем күңелем һәм җаным. Ә тормышта менә эштә минем тәнем. Шуңа күрә теге чынлап та мондый шигырьне ялкынланып мин теге яратам мәйданнарда сөйләргә, теге менә шул Тукайның юбилейлары, теге искә алу кичәләре булган вакытта. Чөнки анда мин халыкка үземнең күңелемне, җанымны ачып бирәм. Һәм эштә мин менә ничек дип әйтим инде,
Шын мәгънәсендә бит инде кеше бәрібір гади булырга тиеш, кешегә авыр сүз әйтергә тиеш түгел, теге җиңеллек булырга тиеш кешенең күңелендә. Булар берсе дә ясалма түгел. Чөнки мин тормышта менә нинди тыныч кеше, мин чынлап та тормышымда шундай. Иҗатымда мин нинди бунтарь, шундай ялкынланып, ризасызлык белән йөри тергән кеше, җанымда, күңелемдә мин шундай кеше. Синең ішкі дөньяңны менә тышкы сабырлыгың, тынычлыгың ничектер кайчагында капма-каршы куймыймы? Ул чөнки менә шигырь язганда мин менә чын мәгънәсендә инде ул теге кайчандыр хәтергә килеп шигырьне язып куюма, яисә инде әле генә күңелгә килде дә язып куйган. Мин ул вакытта үземне бер ялгыз итеп хис итәм инде, ялгыз кеше итеп. Һәм чынлап та теге янымда кешеләр ниләр торса да, мин ул вакытта теге яп-ятим кеше кебек хис итәм үземне. Онытылам бөтенләй бердән. Ә инде яңадан шигырьне язып бетереп бу дөньяга чыккач, бу тормышка кайткач, инде мин шушы гади кеше тормышы белән яшим, һәм алар бер-берсе белән каршылыкка килмиләр. Ниндидер бер гармониядә яшиләр, гармониядә яшиләр алар, Аллаһка шөкер. Менә ничектер бу урында сезнең Артур Ислам белән язган уртак җырыгыз бит, Татар алга дигән җыр, ул да бит ниндидер менә шундый өнди торган, каядыр сине чакыра торган һәм сиңа ниндидер бер көчле рух бирә торган җыр бит. Менә бу җырның барлыкка килү тарихында сөйләп китәл булат. Аннары тамашачыларыбызга без аны тыңлатырбыз да. Бу җырны без менә Калеп яшьләр иҗаты шундый бер проект әзерләгән иде, композиторлар белән шагыйрьләр. Без Артур белән теге әзмедер, күпмедер инде бер-беребезне кайдадыр күргән бар кешеләр инде. Ләкин чын мәгънәсендә менә иҗади хезмәттәшлегебез шушы чарадан соң башланды. Чынлап торып аралашкан юк иде. Юк, чынлап торып аралашкан юк иде. Теге бәлкем ул мине каядыр күргән булгандыр инде, мин аны күргән бар иде. Шуңа күрә менә Татар алга дигән шундый рухтагы шигырь кирәк диде инде ул. Ул әйтте, менә миндә аның көе дә барды, ул көен җибәрде аның. Менә ничек? Көен җибәрде. Шул көйгә без инде мин баштан бер төрле вариант шигырь җибәргән идем. Аның анысы теге бераз катлаулырак инде. Катлаулырак дип ничек әйтим, чөнки җыр сәнгате ул бит халыкның күңелендә һәм теге тамашачыга кирип калсын өчен ничек тә гадирәк булырга тиеш һәм кыскарак булырга тиеш инде, теге авыр җөмләләрсез. Шуңа күрә беренче вариант аның инде шактый гына авыр сүзләр белән теге баетылган, ничектер күпертелгәнрәк иде. Һәм ахыр чиктә менә бу хәзер инде тамашачыларыбызның күп кенә теге шул Артурның иҗаты белән таныш баручы теге җыр яратучыларга ул өченче варианттагы шигырь инде. Чөнки беренче вариант булды, шуннан соң икенче вариантны әзерләдем. Анда да әзрәк кыскартулар, өстәмәләр керттек без. Бергә киңәшләшеп, инде әле бу теге коронавирусның чәчәк аткан чагы дияргә була. Без телефоннан гына, онлайн гына эшлибез. Һәм шуннан соң бу җыр инде әзер булып чыккач кына без очраштык әле. Менә ничек? Шулай да бик матур тандым барлыкка килде. Менә без ул җырны хәзер тамашачыларыбыз белән бергәләшеп әйтеп тыңлап китик. Алга, Татар алга. Алга, Татар алга. Караңгы төсләрне тарата, ufukta кызарып таң ата. Йоклама татарым, сагына ватанны. Biz mında şi түгел бу җирдә, торып чык йокыңнан торайда. Шакыра безне татарым торайда. Ярсу йөрәк безнең тәндә, шиксез куәт безнең җанда. Тарихара безнең канда, Татар алга, алга, алга. Ярсу йөрәк безнең тәндә, шиксез куәт безнең җанда. Тарихара безнең канда, Татар алга.
Rak kileşer tatarım tarayda Yarsu yürek bizning tanda Cheksiz quvvat bizning shonda Tarix ola bizning qonda Otlar olg'a, olg'a, olg'a Yarsu yürek bizning tanda Cheksiz quvvat bizning shonda Tarix ola bizning qonda Otlar olg'a, olg'a, olg'a Yarsu yürek bizning tanda Cheksiz quvvat bizning shonda Tarix ola bizning qonda Otlar olg'a, olg'a, olg'a Yarsu yürek bizning tanda Cheksiz quvvat bizning shonda Tarix ola bizning qonda Otlar olg'a, olg'a, olg'a Olg'a, otlar olg'a Инде Булат җыр сәнгатендә бу сезнең беренче генә эш түгел бит. Сезнең инде хәзер Артур белән дә тагын проектларыгыз бар. Гомумән сезгә җыр сәнгатендә шагыйрь буларак иҗат итү ошыйбы? Җыр сәнгате мин аны баштан уйлыйдым, бик гади генә җырны яздың да, шигыреңне шуңарга җыр чыгаралар икән дип. Алай түгел икән ул. Чөнки һәрбер җыр, менә инде мин алдан да әйттем, халыкның күңеленә кереп калсын өчен аның берничә сүзе булырга тиеш. Шул сүз кешенең башына, миенә, зиһененә үтеп кереп, аны инде менә дәртләндерәсе җирдә дәртләндерергә, уйландырасы җирдә уйландырырга, каядыр моңсулатып җибәрергә тиеш. Шуңа күрә ул җиңелеш түгел икән. Мисал өчен шулай ук Артур белән эшләгәндә дә мин аңарга язып җибәрәм. Анда бит аның теге үз нечкәлекләре бар. Ул әйтә, менә синең бу шигырьнең бу юлы сузыкка бетә, яисә мисал өчен тартыкка бетә. Ул әйтелми, сузылмый ди. Теге мин инде үземнең шигърият ягыннан теге белемнәрем буенча мисал өчен 10-15кә 10лы шигъри юллар белән язам икән. Тигез итеп. Җыр сәнгатендә ул тартыкның яки сузыкның каядыр юл ахырында яки юл башында туры килүенә карап, ничектер алар бер-берсе белән теге көй белән ятып бетмиләр. Шуңа күрә менә аның бөтен нечкәлекләре бар икән, ул Үз үзенчәлекләре бар бит. Ашаган белми, тураган белә, монда да кулланып була әле бу мәкальне. Сиңа гомумән безнең менә шагыйрьләребез арасында иҗат кешеләре арасында иҗатыңа бәя бирүчеләр бармы һәм син кемнең сүзенә күбрәк колак саласың? Мин менә Казанга килгәч тә, ялгышмасам инде шул 30 августта шигырь сөйләгән идем инде. Ул вакытта менә без яшь шагыйрьләр, инде Рүзәл Мөхәммәтшин, Рифат Сәлих һәм мин өчебез бер сәхнәдән сөйләшеп китеп, бергә танышып, әйдә безгә Әллүки түгәрәгенә кил дип, шунда Әллүки түгәрәгенә йөри башлаган идем. Ул вакытта менә Галимҗан абый Гыйльманов, безнең куратор, инде менә шул 30 августагы бәйрәмдә катнашырга мине Шәмсия Җиһангирова чакырган иде. Чөнки менә безнең яшь шагыйрьләр бар ди, шунда чыгыш ясалый әйдәле синдә дип. Аның алдыннан ул менә Шәмсия апа Җиһангирова радиода әдәби тәлгешләр микән, тапшырулар бара иде әдәби. Ул мине шунда чакырган иде, шунда күреп алып калган иде ул мине. Менә шуңа күрә Шәмсия апаны да, Галимҗан Гыйльмановны да, инде менә студент чакта университетта укытканда менә Рифа Рахман, безнең укытучыбыз иде. Аның сүзләре дә ул чорда ничектер менә шагыйрь булып, шул калыпка керү өчен аларның сүзләре бик ярдәм итте. Инде тора бара, инде менә язучылар берлегенә кабул ителгәч тә, анда һәрбер шагыйрьнең, язучының теге алар бит әле сине белми. Алар сине белми. Әкрен генә инде менә Казан утлары журналында басылу, чөнки теге халкыбызның, татар халкының төп әдәби журналында инде синең шигырьләрен күргәч, инде улпат шундай шагыйрь язучыларыбыз инде килеп менә энекәш
синең шигырьләрне укыдык, бик матур булган дип шулай үз бәяләрен биргән кешеләр булды. Аларга да Ул бик бераз рәхмәт. үсендереп тә җибәрә бит инде, Үсендереп тә рух җибәрә, истей. рух истей. Шулай. Үзең кайсы шагыйрьнең шигырьләрен укырга яратасың? Үзем мин мәктәптән бирле Хади Такташ шигъриятен бик яратам. Белмим, аның миңа никтер рухы якын. Менә ни өчен синең шигырьләреңдә дә ниндидер бер үзенчәлек бар? Әйе. Һәм инде әзме күпме менә теге әдәбият белән тирәнтенрәк таныша башлагач, инде Мөдәррис Әгъләмов шигырьләрен бик яратып укый башладым. Аннары Роберт Әхмәтҗанов шигырьләрен, Зөлфәт, Нияз Акмал шигырьләрен бик яратып инде. Кемнәрне? Прозада инде бик, мисал өчен, Әмирхан Еникине бик яратып укыйм инде. Чөнки кайбер әсәрләрне, кайбер шигырьләрне укыйсың да, анда бит артык күп сүзләр. Теге өч җөмлә белән әйтеп бетереп буларлык мәгънәне кемдер бер биткә суза, ике биткә суза. Кайвакыт сурәтләүләр бик күпкә китә. Сурәтләүләр бик күпкә китә һәм ничектер урынсыз булып куя. Менә мин шундый кыска гына, ләкин шул вакытта бик тирән фикер әйтеп, шул бер фикердә дә ике төрле, теге мисал өчен, күңелнең бер халәтендә бер төрле уйлап буланың турында, ул сүзләр турында, күңелнең икенче халәте булганда икенче төрле уйлар китерә торган шигъри юлларны яратам инде. Менә мин хәзер үземнең соравыма күпмедер күләмдә җавап таптым, Булат. Чөнки Мөдәррис Әгъләмовның да, Роберт Әхмәтҗановның да, Хади Такташның да менә аларның әйтергә теләгән сүзләр, аларның үз шигъриятендә әйткән фикерләре, алар менә бүген 21 гасырда күпмедер күләмдә Булат Ибраһим шигырьләрендә әйтелә. Менә синең уйларың аларның уйлары белән аваздаш булып чыга. Мин аңладым ни өчен Булат шушындый фәлсәфирәк, шушындый матур шигырьләр язганын. Булат, инде проза әсәрләр турында үзеңдә башлап җибәргәч, әйдә прозага да керик инде. Ни өчен Чәчмә әсәргә алындың? Гомумән, прозаны минем мәктәптә менә соңгы 10 сыйныфта укыганда язып караганым бар иде. Миндә менә әйтеп уздым, Шәмсия Җиһангирова тапшыруына чакырганда, минем үзем белән блокнотларым бар иде, шигырьләр язган. Мин анда шигырьләремне укыдым да, язган проза дәфтәрем дә бар иде. Шул вакытта проза дәфтәреңне калдырды. Без аны берәр кешегә укытырбыз ди, Шәмсия апа әйтә. Калдырдым һәм радиодан көннәрдән бер көнне ул язылган инде шундый бер хикәя иде. Аның бер өлешен Ирек Бахман мәрхүм укыды. Һәм миндә әле дә теге аудио язмасы бар. Ул минем өйдә саклана һәм бик кадерләп саклыйм мин аны. Аны бер куяда күрсәткәнем дә юк минем. Теге Алла бирсә бер интернетка, үземнең Instagram биткә куермын әле мин аны. Менә без аны бүген тамашачыларыбызга ишеттерәбез. Беренче тапкыр әйдә шулай әйтик. Дания тәрәзәдән урамга карый. Кичә көз иде әле, ә бүген инде кыш, төне буе кар яуганлыктан бөтен авыл табигате ап-ак мамык шәлгә төренгән. Дания үзенең килен булып төшкән көнен исенә төшерде. Бүгенге кебек көзнең кышка алышынган чак иде. Ул матур, бөдрә чәчле, кара кашлы, зәңгәр күзле, уртача буйлы, япь-яшь кыз 18 тулган чагы. Анасы күпме еллар узды. Туган авылыннан киткәнгә дә быел 25 ел. Дания начар яшәмәде. Туган авылыннан ерак китсә дә, җәй айларында озын ялларда инде өлкәнәйгән әнисе янына кунакка кайтып килә иде. Данияның ире Айзат шөкер, эшкә уңган, чиста пөхтә, тәмле телле, көчле куллы, тик кай вакытта эшәргә яратучы авыл җегет иде. Ишендә Данияның уйларын бүлеп телефон шалтырады. Дания татлы яшьлек хатирәләреннән теләмичә генә аерылып, телефон трубкасын алды. Әйе, тыңлыйм. Алло, Дания, Айзат өйдәме?
Шул Дилбәр апа, ул бүген күрше Самат абый өчен сменага киткән иде. Хәзер кайтырга тиеш инде. Берәр хәл булдымы әллә? Әйе шул Дания. Олы апабыз Нурия кабат сырхаулап китте әле. Район үзәгенә шифаханәгә илтергә кирәк үзен. Тагын авырып киттеме ни? Тирелгән кебек иде бит инде. Юк инде Дания. Тирелә дә алмас ул. Үпкәләр шергән диләр. Озак гомер итмәс инде. Әзрәк шифаханәдә дәвалса, бәлки азга гына булса да гомерен озайтырлар. Шулай шул Дилбәр апа. Шулай. Ярар Дания. Энекәш кайткач килеп китсен. Эшеңне бүлдергәнгә гафу ит инде. Кая инде ул бүлдерү? Ул бу эшләр юк әле бүген. Ярар Дилбәр апа. Айзат кайткач әйтермен. Машинасы белән килер. Ярар Дания. Сау бул. Сау бул Дилбәр апа. Шуннан соң мин инде язган юк иде прозаны. Чөнки бу да теге ничектер кеше сораудан түгел, үзем менә күңел халәтеннән генә язып караган идем. Шуннан соң прозага тотынган булмады. Инде менә хәзер чын мәгънәсендә теге язучылар тарафыннан, жюри тарафыннан билгеләп узган хикәя турында, аны жанры белмим инде дөресрәге хикәя дип атап буламы аны, чөнки ул көндәлек форматында, көндәлек жанрында язылган әсәр. Ул 2нче сыйныфта укучы Азалия исемле бер кызның 1 ел буе үзенең көндәлегенә теркәп барган сүзләре. Һәм аның язылуы ул булган хәл, ул кыз бар, һәм андагы менә 70-75% алар барысы да булган хәлләр. Инде теге 25% инде автор язучы буларак автор метафорасы күпмедер җирдә күпертеп җибәрүе ансы минем эш. Менә бу Азалия белән язмал Азалия белән булган хәлләр, аны битеренергә кирәк. Аны кемдер сөйләргә тиеш. Һәм бу нәрсәләр белән кемдер кызыксынырга тиеш. Ни өчен Булат менә шушы баланың уйлары белән, шушы бала тирәсендә булган вакыйгалар белән кызыксынды? Ул бит мин аны ничек кызыксынып киттем, вакыйга саным булайрак булды. Ничек дип әйтергә инде аны? Баланың сәгатьне безнең бит инде әтиәниләр эштә, баланың 2нче сменага мәктәпкә барырга кирәк. 2нче сыйныф, 1нче сыйныфта да, 2нче сыйныфта да бала сәгатьне белми. Кайчан мәктәпкә китәсен белми. Шуңарга аңарга әнкәсе шалтыратып әйтә. Менә хәзер киен дә, чык, мәктәпкә барырга вакыт җитте дип. Менә шул миңа бик тәэсир итте инде. Югыйсә без теге безнең әтиәниләр эштә, без өйдә үзебез генә яки инде абыебызмы, сеңлебез беләнме, һәм безгә менә шул кая ерактагы әниебез безгә хәбәр иткәч, без китәбез. Һәм чын мәгънәсендә без диңгезгә йөзәргә чыгып киткән кебек инде. Чөнки безнең белән булган әйбер, шунда безнең үзебез белән генә бара бит инде шул бөтен вакыйгалар. Шуңа күрә инде менә шушы 2нче сыйныфтагы баланың хис кичерешләрен чын мәгънәсендә аны улылар ничек кабул итә бер үк вакыйганы. Анда менә шундый вакыйга бар. Аларның туган бер апалары үлеп китә инде, менә Азалияның. Һәм ул әйтә, апалар инде шактый гына теге улы кеше түгел, карт кеше түгел мәгънәсендә. Шул Азалия әйтә, яшь кешеләр дә үлә икән ди. Мин картлар гына үлә дип уйладым ди. Шулай бит ул. Мин үземнең балачагымны уйлыйм. Безнең менә шул әбием үлеп китте. Әбием үлеп китте дә, минем бит инде күңелдә менә яшь кеше үлә ала икән дигән уй юк ия, чөнки мин яшь кешенең туган кеше безнең үлгәнен Аллага шөкер күрмәдем, күрергә дә язмасын. Карт кеше үлә дигән генә уй бар ия. Монда мин аны Азалияда инде ачып бирдем. Чөнки теге күпмедер дәрәҗәдә үземнең балачактагы хатирәләр белән һәм менә хәзерге чордагы, хәзерге заман белән аны үреп, теге безнең заманда TikTok булмаса, менә инде хәзерге Азалия тормышындан да TikTokта урын алды. Ничек итеп алар беренче тапкыр видеолар яздырулары барысы да урын алды. Һәм ул бик заманча теге
Әлбәттә, аны кемдер гаепләде, монда үгет нәсихәт җитми дип. Ләкин үгет нәсихәт белән генә дә хәзер әдәбиятка тартып алып кереп булмый бит. Әйе. Безнең хәзер күп кеше өйрәтмә мине дип кенә әйтә. Хәзер инде күп кенә нәрсә үгет нәсихәт аша түгел, ә менә тасвирланган вакыйга аша. Кешенең үзенең анализы аша. Булат, бәлки тамашачыларга бу хикәянең эчтәлеген сөйләгәнче кыска гына бер өлешен укып күрсәтерсең. 4 декабрь. Бүген Кыш бабайга хат язып, бүләкләр сорый торган көн. Мин хатны кичә үк язган идем инде. Мин үземә сәгать сорадым, әнигә яңа ноутбук сорап яздым. Алайса әни төне буе ноутбугы әкрен эшли дип зарланып чыга. Бүген әни шул хатны почтага илтәм дип әйтте. Рөстәм чаңгы сорап язган. Әнигә алтын алкалар сораган. Мин шыпырт кына ул күрмәгәндә аның хатын укыдым. 7 декабрь. Без бүген тәнәфес вакытында классташлар белән Кыш бабайдан кем нәрсә сораганын сөйләшеп утырдык. Карина әтисе белән әнисенә яңа машина, ә үзенә эт баласы сораган. Әминә аквапаркка билетлар сораган. Ранель пультлы робот сораган. Вероника күп итеп акча сорадым дип әйтте. Мин аквариум белән балыклар сорадым дип ялганладым. Әни Кыш бабайдан сорап язган әйберләреңне кешегә әйтергә ярамый. Әйтсәң, ул әйберне Кыш бабай алып килми диде. Шуңа ялганларга туры килде. Мәктәптән кайтканда чынлап та аквариум белән балыклар сорап хат язсам да ярый икән дип уйладым. Булат, менә синең укыганыңны тыңлап утырам да, бу бит инде бала психологиясы. Һәм бу хикәя һичшиксез ул өлкәннәр өчен. Кемдер уйларга мөмкин, балалар өчен дип әйтәме, ә чынлыкта ул өлкәннәр өчен. Әти-әниләр менә шушы көндәлекне укып, үз балаларын күпмедер күләмдә аңларлык ниндидер бер шундый гыйбрәтле тәҗрибә бу, әйме? Шуңа күрә менә мондый хикәяләрең, тагын да кызыклырак булган маҗаралы хикәяләрең әле алга таба да булсын иде. Бу бик тә кызык. Һәм әлбәттә шигъри сәнгатеңдә дә, шигъри иҗатыңда да әле синең темаларың төрле булсын. Ни өчен темаларың төрле булсын дип әйтәм? Мин бер вакыт синнән сораган идем. Булат, ә син мәхәббәт турында язасыңмы дип. Син юк дип җавап бирдең. Кызык. Ничек инде ул шагыйрь мәхәббәт турында язмый? Менә мин моны аңлап бетерә алмыйм әле һаман. Мин аны беләсезме, теге утырсам яза алам инде мин аны. Утырсам, чөнки инде хәзер мин каләмнең теге ничек дип әйтим инде. Сиренә әзме күпме төшенгән кеше, утырсам мин аны яза алам. Ләкин минем язганым ихлас булмай. Чөнки менә мәхәббәт ул менә ир-ат белән хатын-кыз арасындагы, ир белән хатын арасындагы мәхәббәт ул интим әйбер. Ул ничектер аларның икесе арасында гына булырга тиеш. Ә шигырьдә язганда без мәхәббәтне менә туган илгә, халкыбызга, илебезгә шундай дан җырлауга әйләнә инде ул күпчелек очракта. Безнең мәхәббәт турында бик оста, бик матур итеп язучы шагыйрьләребез бар, мәхәббәт җырчылары бар. Мин шигырьне алардан да матуррак итеп яза алмыйм. Шуңа күрә мин әлеге темага алынып, теге үзем ул өлкәдә ниндидер яңа сүз әйтә алмагач, кемнедер кабатлыйсым да килми. Һәм менә кемдер тарафыннан бу инде тапталган сүзләр язган дигән сүзләрендә ишетәсем килми. Әгыммен менә хатының Альбина өчен аңа гына язып бүләк иткәнең бармы? Бар, бар. Менә Алай булгач язасың. Менә без җыр турында сөйләштек, Татар алга дигән җыры. Ләкин асылда иң беренче җыр минем менә Ләйсән Абдуллина көенә, һәм аны Айгөл Гардисламова башкарды. Теге язмышым бүләге дигән җыр. Менә ул язмышым бүләге ул менә тормыш иптәшем Альбинага багышланган шигырь иде. Һәм чын мәгънәсендә менә аны матур җыр итеп тамашачыга, халыкка җиткергән инде шу безнең командага бик зур рәхмәт. Һәм бәлкем мөмкинлек булса, аны да тамашачыларыбызга күрсәтеп Бик рәхәтләнеп әйдәбез. Ул җырны тыңлатабыз. Yılmayı gidersin,
Инде Булат алай булгач, әйдә үзеңнең гаиләң турында да сөйләп кит. Ничектер Булат Ибраһим хатын-кызларга карата да бик нәзберектер дип уйлыйм мин. Миңа шулай тоела, шигъриятенә карата шундый булгач. Альбина нәрсә белән җәлеп итә алды? Альбина минем өчен ул шигырьдә дә, менә язмышым бүләге дигән шигырьдә дә бер елмаю җитте миңа. Чөнки кешегә гашыйк булу өчен нәрсәдер эшләргә дә, ниндидер батырлыклар да күрсәтергә кирәкми, ниндидер күз карашы да җитә, бер елмаю, бер көлү, менә шул гомерлеккә сине әсир итеп куярга мөмкин. Менә Альбина белән дә шулай булды, аның бер елмаю минем шулай күңелемә кирип калды. Һәм инде менә шуннан соң без бергә. Альбина дип бик яратып әйткәнеңнән үк күренеп тора, гаиләңне бик яратканың, әйме, Булат? Кайда танышкан идегез? Менә бу мәхәббәт турында теге истреп алырга кирәк Булаттан. Безнең танышу, без инде менә икебез дә татар филологиясе һәм тарих факультетында белем алдык. Без бер тулай торакта, бер этажда Менә тордык. ничек? Безнең танышуыбыз да шуннан. Һәм инде ничек дип әйтим инде, без кухняда йөргәндә аларның тәмле итеп ашарга пешерүләрен дә күрдек инде, уңганлыкларын да, булганлыкларын да, чөнки безнең шундый әйтем дип аны әйтем дисәң дә буладыр инде, тормыш корасы кешең белән абый ябыштырып караган дигән кебек. Чөнки шуңа күрә дә ул тырышлыгын да, булганлыгын да, уңганлыгын да күргәч инде, шунда инде бер-береңне таныйсың, аңлый башлыйсың бит. Аңлыйсың, күрәсең, сыдыйсың. Сынайсың, нинди кеше икәнен күрә башлыйсың. Шуңа күрә ул теге тоттым да менә өйләндем дә шуннан башланды түгел. Әйе. Без зак кына менә очрашып йөрдек. Инде менә хәзерге вакытта, Аллага шөкер, Айбикә исемле кызыбыз үсеп килә. Айбикә. Шундый без инде кызыгыз тугач, Айбикә исемле була дигәч, нинди матур исем дидек. Кем уйлап тапты шундый матур исемне? Мин аны хәзер әйтә дә алмыйм, кем уйлап тапты дип тә. Безнең бер 3-4 исем бар ие. Мәликә, Сәйдә, Мәрьям, Айбикә. Менә Альбина инде сабыебыз тугач карадым да, бу Айбикә дип әйттем ди. Әни күңеле сизә инде Булат. Шуңа күрә теге һәм чынлап та Айбикә инде. Карыйсың да, шулай. Ул Айбикә. Ул Айбикә. Булатны кызы тугач әти булу гомумән үзгәрттеме, юкмы? Ничектер үзгәртте дип нәрсәдер тотты да 180 градуска борылды түгел инде. Ләкин шул ук вакытта гаиләңә карата тагын да игътибарлырак булырга кирәгеңне һәм шул ук вакытта әйткән сүзеңне үтәргә һәм үзең өчен генә түгел, тормыш иптәшең өчен дә, балаң өчен дә җаваплы булу икәнеңне аңлый башлыйсың. Чөнки шулай ук менә алга таба тәрбия дә һәм инде тәрбия генә дә түгел инде, шул ук тормыш итү дә үз җилкәңә төшә һәм чын мәгънәсендә үзеңне ир-ат икәнен күрсәтү, теге хисе, шуны үстерү хисе артты инде. Айбикәгә ниндирәк тәрбия бирергә тырышасың, менә әти буларак? Аңлашыла, ул көне буе әнисе белән аны әнисе уйната, ашата, сүзләр өйрәтә, ул аңа үз тәрбиясен бирә әни кеше. Әти кеше буларак кыз балага син нинди тәрбия бирәсең? Без инде менә кулдан килгәнчә тырышабыз инде. Без өйдә бик сирәк кенә куябыз карусель каналын, бик сирәк кенә инде. Шаян ТВны, гел Шаян ТВ тора. Караса да ул, карамаса да аның колагына кирсен дип ул сүзләр, татар сүзләре барысы да. Кайткач инде теге китаплар алып, китапларның менә рәсемнәрен ачып, һәрберсенең инде мәгънәсен, алма, шулай ук теге ат, эт, барысын да әйтеп, аңлатып, шулай итеп утырам инде мин. Чөнки шулай ук Альбина белән дә шулай утыралар инде алар. Ләкин ничек тә шу үзебезнең менә телебезне камил белә торган бала булып үссен иде ул. Айбикә өчен бәлки, гомумән балалар өчен шигырьләр язганың бармы? Инде менә Айбикә тугач шактый гына балалар турында шигырьләр яздым.
Бер барсын бергә җыйсаң бер унлап җыйладыр инде. Әле аларның әле күбесе инде өчәү микән, дүртәү микән балалар өчен җыр итеп тә әзерләдек инде без аларны. Чөнки үзеңнең балаң булгач кына аңлый башлыйсың. Менә чын мәгънәсендә балаңа татар җырлары бик җитеп бетми икәнен безнең теге күпме генә сөйләсәк, күпме генә лаф орсак та, безнең әле кирәкле дәрәҗәдә балалар иҗаты, балалар җырлары, балалар әдәбияты әзме күпме бар безнең, ләкин шул ук балалар җырлары әзрәк. Әйе, балалар җырлары ул инде Резеда Павалиевалар заманында бик күп язганнар иде ул балалар җырларын. Ә менә соңгы бер 10-15 елда балалар өчен иҗат итүчеләр бик сирәк. Бәлки инде менә Булат бу бушлыкны да күпмедер дәрәҗәдә тутыра алырга мөмкинлек булыр, бит. Берәр балалар өчен язган шигырь истә бармы? Карап кына укысам инде. Әйдә. Туп дип атала бу шигырь, балалар өчен язылган. Туп сикерә, туп артыннан мин сикерәм туп кебек. Миндәй малайлар турында әйтәләр ул ут кебек. Туп кебек, мин ут кебек. Сикерәм дә йөгерәм, туп кебек, мин ут кебек. Бар җиргә дә өлгерәм. Икебез дә җитез безнең, ару-талу белмибез. Иртән чыгып китәбез дә, кич җиткәнче кермибез. Мин йөгерәм, минем алдан тирләп пешеп чаба туп. Бер кемгә дә тоттырмыйбыз. Тота алсаң, әйдә, тот. Булат, алга табада мондый матур, җиңел балалар өчен язылган шигырьләр көтеп калабыз без синнән. Әгыммән шагыйрь буларак, Булат, син үзең татар әдәбиятында нәрсәне үзгәртер идең дигән менә шундый бер сорау бирим әле. Татар әдәбиятында мине бер борчый ират язучыларның кимүе. Чөнки мин әйтмим, хатын-кыз язучылар, хатын-кыз шагыйрәләр начар яза дип. Ләкин бу нормаль күренеш түгел. Әйе. Чөнки иҗатта иратларның саны кимүе ул чын мәгънәсендә ират психологиясын аңлап, теге ират бит инде безнең беренче чиратта көрәшче, шундый нык рухлы кеше, андый әсәрләр тумаячак дигән сүз. Чөнки безнең хатын-кызның психологиясы ул күбрәк мәхәббәт, ниндидер теге вакыйгалар, теге тормыш вакыйгалары, чөнки алар шуның белән кайный, шуның белән яшиләр, күпмедер дәрәҗәдә теге тәрбия. Менә безнең әсәрләр дә шул, ничек дип әйтим инде, Хатын-кыз карашыннан гына чыгып язылган әсәрләр булырга тиеш түгел әдәбиятта, әйе. әйе, менә Ират фәлсәфәсе ул гомумән икенче фәлсәфә. шулай, менә мисал өчен без бит инде Марсель Галиевның язганнарын карагыз да инде теге уй тирәнлеге. Мисал өчен безнең шундый дәрәҗәдә, шундый тирәнлектә яза торган хатын-кыз язучыларны мин кызганычка каршы әйтә алмыйм. Иратлар килмәсә, андый тирән теге фикерләү булмаячак бит. Бу безнең әдәбиятның тагын да, ничек дип әйтим инде, ярлыландыра, теге сайга, ничек дип әйтим, Сайга башлый. әйе, сайга башлый. Ә моның сәбәбе нәрсәдә дип белисез, Булат? Моның сәбәбе миңа калса, язучы һөнәр буларак ул юкка чыкты бит. Без мисал өчен шул ук Аркаил абыйлар безгә сөйли, Рәдиф Гаташлар безгә сөйли. Без китап чыгарайык та ул акчага яшик. Равил Файзуллин менә күптән түгел генә бер очрашканда шулай дип әйтте. Ярты ел, бер ел яшик шул акчага, китап чыгарган акчага ди. Язучыларга заказлар бирә торган булганнар. Каядыр нефтчеләр турында язарга, Әйе. каядыр врачлар турында язарга. Хәзер бит ул һөнәр буларак бетте. Безнең язучы ул кайдадыр эшли, редакциядәме,
Буш Һәм вакыт тапса, шунда буш яза. вакыт тапса яза. Яисә төнлә. Иратка бит инде аңарга гаиләне алып бару өчен акчалыш кирәк. Әйе. Акчалы Акча турында уйладыңмы? Инде иҗатка анда иҗатка урын игътибар, әс кала. урын эс кала. Мин аны шуннан дип күрәм. Чөнки яза алучы иратлар булуына минем шигем юк. Алар бар, аларны эзләргә кирәк, аларны кызыксындырырга кирәк. Әлбәттә алар язалар. Алар язалар. Ләкин аларны үстерү кирәк. Үстерү Аларның кирәк. иҗатын барлау кирәк. Булат, бераз гына менә шундый пессимистик рухта булса да, без әле менә синең кебек шагыйрьләребез булганда, ул барыбер шундый иҗаты көчле булган шагыйрьләр, язучылар, алар барыбер көннең берендә бәреп чыга, алар тутыгып ята алмый. Иҗат ул шундый нәрсә. Менә шундый безнең чынлап та иратларыбыз бүгенге тапшырдан бәлки бу тапшырны карап, кемнәрнеңдер карале чынлап та дип үз иҗатларын күтәрергә теләп мөрәҗәгать итүчеләр дә табылыр. Чит төбәкләрдә дә бик күп андый язучыларыбыз безнең. Без аны беләбез, чөнки язучылар төбәкләргә барганда да шундый кешеләр бар икәнлеген күреп кайталар. Менә Ркаил Зәйдулланы хәтерлим мин. Әйткәнен мин белмәгән идем, шундый ниләр бар икән. Менә без аларны хәзер китапларын бастырырга телибез дип. Менә шундый барлаулар булып, шундый язучылар берлеге ярдәмендә андый шәхесләребез әле безнең алга таба үсеп чыгар дигән ниндидер бер шундый рухта өметтә калабыз без. Һәм әлбәттә мин сезгә инде тапшыру азагында тагын берәр шигырь укытмыйча һич кенә дә бүгенге әңгәмәбезне тәмамлый алмыйм. Сүз кабат иҗатка. Кыш бабайга хат. Син язасың аңа. Син көтәсең. Өмет дигәннәре яндыра. Бер көнне хат ташучы апай бер хат килеп сиңа тоттыра. Яңа елга ярак әле ара. Хатка мөһер суккан. Кайтарырга кире. Каһәр суккан иле. Кыш бабайга дигән хат кайткан. Мин аңа айлар буе яздым. Кыска булды диеп озын айттым. Озын булды диеп кыскарттым. Кыш бабайга дигән хат кайтты. Әллә берәр хата киткән микән? Берәр хәреф төшеп калганмы? Әллә ниләр яза юләр диеп укымаска диеп тапканмы? Югыйсә, елдагыча яздым. Имин көннәр, бәхет сорадым. Илләр тыныч булсын. Кешеләрдә кешелеклек хисе сулмасын. Югыйсә, елдагыча яздым. Елдагыча туган телемдә. Нигә диеп хатым кире кайткан? Нигә кайткан хатым? Белмим дә. Югыйсә, елдагыча яздым кытыпка дип, кыш бабайга диеп. Асылда минем язган хатым барып җитмәгәндә бабайга. Хатлар җибәрүче аңламаган. Нинди кышка, нинди бабайга, нинди кытып, ни яза бу тиле, нинди телдә бу дип. Хатка мөһер суккан. Кайтарырга кире. Югыйсә, елдагыча яздым. Бик үзенчә шигырь. Рәхмәт. Менә безнең өметләребез югалмасын иде дигән теләктә калабыз без менә бу шигырьне укыганнан соң, әйме Булат. Ләкин мин тагын бер шигырь укуны сорар идем, чөнки Булат тыңлыйсы килә. Менә беренче чыккан китабым Балык теле дип атала. Менә шундагы иң беренче биттәге шигырьне укып китим әле мин аны. Бу инде күпмедер дәрәҗәдә юмор белән дә, көлеп тә язылган шигырь. Казанда кыш дип атала ул, һәм эпиграфы да Хади Такташтан. Минем яраткан шагыйремнән алынды. Казан кар астында күмелеп ята, карлар күмгән йортлар арасын. Бөтерләнеп, бөгәрләнеп бетеп, Казан кар астында күмелеп ята. Эй абыйлар, тизрәк кыймылдагыз. Тиздән инде таң ата. Тракторлар арган юлчы кебек иренеп кенә торып китәләр. Карга бата шума кара мәче үтә. Хәерлегә булсын иртәләр. Хәерлегә булсын иртәләр ди кара мәче үзе куркынып, тар сукмактан тимер юлга тиеп,
машиналар үтә, ыжгырып. Кар астында күмелеп ята бирә матур-матур гүзәл бакчалар. Хәзер инде шушы матурлыктан күзен сирпеп үтми Наташалар, Машалар, Сашалар. Казан кар астында күмелеп ята, казыйлар да кабат күмелә. Галстуклы тәти абыйларның кабат бүген башы иелә. Иртәгә бер тамчы кар калмас. Кем әйтте? Мин ишеттем бары кешедән. Димәк, иртәгәгә кызык булыр. Сүзең булса үзең ишедән. Бөгәрләнеп, бөтәрләнеп бетеп, юрган астын саклап яткан мәлдә, акылыннан шашкан тавыш белән телефоным җырлый бүлмәдә. Алло, алло, абый, ач тәрәзең, аппак карның башына җиткәннәр. Әллә нинди язу мазар сызып, аппак карны алып киткәннәр. Чынлап мәллә? Тукта, куймыйча тор, бер күз атыйм әле тәрәздән. Ышанмаслык. Бер тик калмаган. Урлаганнар карны каладан. Алло, алло, кем алып киткән? Урлаганнар әллә, басканнар? Әйе, абый. Урлаганнар карны. Кытайларга урлап сатканнар. Не шундый шигырь? Булат, һәр шигыреңдә тирән мәгънә ята. Һәр шигыреңдә ашыктан ашык әйтелмәсә дә, һәрбер кеше үзенчә аңлый торган, үзенчә нәтиҗә ясый торган фикерләр ята, әйме? Менә шушындый тирән мәгънәле сүзләр белән языла торган, халыкка бик кирәк булган, уйландыра торган һәм татар әдәбиятында үз урынын ала торган шигъриятең саекмасын. Бүгенге әңгәмәбез өчен бик зур рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Әле киләчәктә дә синең белән шушлай әңгәмәләр кырып утырырга язсын. Бүгенге тапшыруга килгән өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә. Якынлашып килүче яңа еллар белән. Рәхмәт, бәйрәмнәр белән сезне дә. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта Муса Җәлил премиясе лауреаты, шагыйрь Булат Ибраһим иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саулашам һәм барыгызны да яңа ел бәйрәмнәре белән котлыйм.